Хәерле иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Мохтаҗларга булышалар. Казан епархиясенең Милосердие дип исемләнгән гуманитар ярдәм үзәге ачылды. Республикада сабан культураларын чәчү уңышлы тәмамланды. Буа районында беренче тапкыр сорго культурасын чәчтеләр. Традицияләр яңара. Казан хореографлары Ярмәк вагы халык бию буенча осталык дәресен үткәрде. Бүген 6 июньдә рус теле көне һәм Александр Сергеевич Пушкинның тууына 223 ел тулу билгеләп үтелә. Бәйрәм уңаеннан республика халкына Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов мөрәҗәгать итте. Бик күп гасырлар дәвамында төрле халыклар дус-тату, бер-берсен хөрмәт итеп яшәгән Татарстанда татар һәм башка милләтләр телләре белән беррәттән рус телен үстерүгә һәрвакыттагыча зур игътибар бирелә. Илебез этник берлекләренең үзенчәлекләрен, милли-мәдәни төрлелеген саклауны максат итеп куйган Россия халыкларының мәдәни мирасы елында гомум тел байлыгыбызны танытуга юнәлдерелгән эшчәнлекне киңрәк җәелдерү аеруча мөһим, диелгән Татарстан Президенты Рөстәм Миңнехановның котлау мөрәҗәгатендә. Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин урынбасары Марат Хөснуллинны төзелеш дәүләт программасы кураторы итеп билгеләде. Программа якындагы 5 елга исәпләнгән, эшләр 2023 елның 1 гыйнварыннан башлана. Җаваплы оешма итеп Россиянең Төзелеш министрлыгы билгеләнгән. Республика Милли китапханәсендә сайлаучыларның Мой голос, минем тавыш форумы узды. Ул сайлаучылар белән эшләүнең заманча формаларына багышланган. Республика Үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев сайлаучылар белән башкарылган эшләр турында сөйләде. Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов гражданлык җәмгыяте институтлары белән даими элемтәләрнең мөһимлеген билгеләп үтте. Физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә сайлауларда уңайлы шартлар тудыру турында Үзәк сайлау комиссиясе төркеме эшчәнлеге буенча да фикер алышынды. Избирательный комиссиядә без җыйдык шундый эш комиссияне. Именно бу доступность среда буенча эшлибез ничә ел. Ул ул комиссиядә безнең безнең белән эшлиләр кешеләр, инвалидлар, общественная организация инвалидлар, общественная организацияләрдән. Аннары менә министерство, хезмәт министерстводан, аннары менә бу пандуслар турында ничә мәртәбә аны да эшләргә кирәкдер ия. Саваплы эш башлап җибәрделәр. Башкалабызда Казан епархиясенең Милосердие дип исемләнгән гуманитар ярдәм үзәге ачылды. Архиерей утары территориясендә мохтаҗларга бушлай кием-салым, азык-төлек өләшәләр. Хәйрия үзәге кибетне хәтерләтә. Элгечләрдә өс киемнәре, киштәләрдә аяк киемнәре, уенчыклар, шәхси гигиена әйберләре пөхтә итеп куелган. Шунда ук азык-төлек тутырылган төргәкләр дә бар. Тормышта авыр хәлдә калган мохтаҗларга барысы да бушлай бирелә. Хәзер Казан епархиясендә 20 гуманитар үзәк эшли. Бу эшне тагын да көчәйтергә кирәк, дип билгеләп үттеләр үзәк ачылышында. Мохтаҗларга булышып, яшәүгә омтылышларын арттырырга, рухларын ныгытырга кирәк. Бу, бик саваплы эш. Ярдәмнең шактый өлешен Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы күрсәтә. Ведомство Татарстан епархиясе белән хезмәттәшлек турында килешү төзеде. Хәзер үзәккә кием-салымны урнаштыру, тәртип саклау, азык-төлек җыелмаларын төргәкләргә бүлү өчен булышырга әзер булган волонтерлар кирәк. Ярдәм алуга гариза бирү яки булышырга теләүчеләргә экранда күрсәтелгән телефон номерына шалтыратырга мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары. Главтатдортранс идарәсе Чаллыда юл эшләрен башкаруга подрядчыларны эзли. Дәүләт сатып алулары сайтында квартал эчендәге юлларны һәм тротуарларны ремонтлау буенча эшләр башкаруга, шулай ук социаль әһәмиятле объектларга керү юлларын ремонтлау буенча эшләрне үтәүгә ике гариза урнаштырылган. Бу максатларга Татарстан бюджетыннан 804 миллион сумнан артык акча бүлеп бирү планлаштырыла. Чаллыда квартал эчендәге юллар һәм тротуарларның гомуми озынлыгы 10 чакрымга якын, ә ремонтланачак юлларның гомуми озынлыгы 20 километрдан артык. Шартлар нигезендә эшләр 24 октябрьгә кадәр тәмамланырга тиеш, подрядчы 20 июньдә билгеле була. Авангард агрофирмасында быел беренче тапкыр сорго чәчтеләр. Әлеге культура тары һәм кукуруз катнашмасы. Терлек азыгы сыйфатында игелә. Сорго җылылык яратучы үсемлек, аны Саратов өлкәсендә киң кулланалар. Агрофирма әлегә өч гибрид сортын сатып алган. Соргоны бөртекле культуралар чәчкән кебек рәтле чәчкеч белән чәчәләр. Утырту тирәнлеге 4 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Югыйсә аның тамырлары корырга мөмкин. Бу җаваплы эшне күптән түгел трактор штурвалы артына утырган Фәргать Төхвәтуллин башкара. Ну, нормальный булса, бер 40-лар була, 45-ләр. Узган ел җәй коры булу сәбәпле, кукурузның азык сыйфаты югалган. Бу аны алыштыручы культура эзләүгә этәргеч биргән. Хуҗалыкта соргога тукталганнар. Агрофирма аның өч гибридын сатып алган. Берсе сорго сахарный, анадан силус чыга диделәр инде безгә. Сорго зерновой, анадан сенаж да һәм силус да чыга диделәр, ясап була диделәр, ясап була диделәр. Һәм сорго суданский трава. Ансы тоже нигә силусга әзерләнә. Менә шул өч төрле сортында. Агрофирмада сорго 250 гектарга якын мәйданда чәчелә. Җирләрнең яртысында ул сенаж, калган өлешендә силос өчен үстерелә. Үсемлек авыруларга чыдам ди белгечләр. Кукуруз белән бер вакытта, иртәрәк тә өлгерергә мөмкин. Яшел массаны алар әйтү буенча инде 200дән 300 центнерга кадәр массалы яшел масса бирә дип баралар. Күбрәк инде ул алар әйтү буенча инде, ну, савым сыерларына һәм откормындагы ниләргә, мөгезле терлекләргә. Баш агроном сүзләренә караганда, нәтиҗә яхшы булса, киләчәктә соргоны орлыкка да үстерергә мөмкиннәр. Алсу Сәмигуллина, Хакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Росстат Бөтенроссия халык санын алуның башлангыч саннарын хәбәр итте. Татарстанда 4 миллионнан артык кеше яши, шуларның 3 миллионнан артыгы шәһәрләрдә, тагын 931 меңе авылларда теркәлгән. Илдә урбанизация процессы дәвам итә, шәһәр халкы 71% булса, авылларда 25% кеше яши. Миллионлы шәһәрләр исемлегендә 16 шәһәр, шул исәптән Казан да бар. 2010 ел белән чагыштырганда Татарстанда халык саны 5,8%-ка арткан. Тулаем алганда Татарстан төбәкләр арасында халык саны буенча 8нче урында тора. Узган халык санын алу мәгълүматларына караганда Россия халкы барлыгы 147 миллионга җиткән. Исәпкә алуның ахыргы нәтиҗәләрен быелның декабрендә игълан итәргә җыеналар. Башка темаларга. Июньдә пособиеләргә үзгәрешләр кертелде. Өч пособие түләве арттырылды. Июнь аеннан тулы яки тулы булмаган аз тәэмин ителгән гаиләләрдәге 8 яшьтән 17 яшькәчә кадәрге балаларга, шулай ук йөкле хатын-кызларга түләү арткан. Бу ил президентының яшәү минимумын арттыру турындагы карары белән бәйле. Әйтик, хәзер йөклелекнең иртә срогында исәпкә баскан хатын-кызлар аена 6400 сумга кадәр, 17 яшькә кадәр балалары булган гаиләләр уртача 5-тән алып 11 меңгә кадәр түләү ала. Пособиеләрне яңадан исәпләү өчен гаризалар бирергә кирәкми, барысы да автомат рәвештә башкарыла. Шулай ук пенсия фондыннан июнь аеннан эшләмәүче пенсионерларга барлык социаль түләүләр, иминият һәм социаль пенсияләр 10% индексацияне исәпкә алып түләнә дип хәбәр иттеләр. Республика балалар клиник хастаханәсендә дин кардәшләребезгә намаз уку бүлмәсе ачылды. Ул балалар яман шеш авырулары, гематология һәм хирургия үзәгендә 5нче катта урнашкан. Намаз уку бүлмәсенең мәйданы 21 квадрат метрдан артыграк, аңа 15 кеше сыя. Бүлмә тәһарәт алу өчен дә җиһазландырылган, идәнгә келәм җәелгән. Биредә шулай ук ислам дине әдәбиятын уку, догалар өйрәнү мөмкинлеге дә бар. Бүлмә хастаханәдә дәваланучы яшь пациентларның ата-аналары соравы буенча ачылды. Казан вертолет заводы пилотлар әзерләү өчен яңа тренажерга сертификат алды. Дөньядагы беренче Ми-38 симуляторы теләсә нинди һава шартларында эшләргә мөмкинлек бирә. Шундый типтагы канатлы машинаны заводта җыялар. Бор 274. Выполняйте разворот влево. Крен 30. Очыш вакытындагы иң куркыныч тайпылышлар да хәзер гадәти хәл. Барлык штаттан тыш хәлләр Ми-38 вертолетының яңа тренажеры ярдәмендә булдырыла. Сейчас выключен двигатель, сымитирован посадку с одним двигателем. То есть вот у нас показывает, что один двигатель в отказе. Канатлы машина Казан вертолет заводында җыела. Шунда ук пилотлар әзерлек курслары уза. Бу Ми-38 вертолетының виброактив платформасы булган дөньядагы бердәнбер симулятор. Его уникальность в том, что он имеет две сцены визуализации. На сцена визуализации, значит, это Адлер и сцена визуализации Казань. Аның уникальлеге шунда, берьюлы өч урынны күрә ала. Әйтик, Адлер белән Казанны. Ул тулысынча әлеге җирләрнең карталарына туры китереп эшләнгән. Без килешүләр төзелгән очракта, заказ биргән илләрнең рельефына җайлаша алабыз. Ми-38 вертолетының яңа симуляторы тулысынча илебез компонентларыннан тора. Казанда аларны үзләштерәләр. Очучы штурвал янында утырганда, инструктор башка бүлмәдән очуны контрольдә тота. Все данные и метеоусловия, и отказы всевозможные с этого тренажера вводятся и контролируются. Барлык мәгълүматлар, метеошартлар, уңайсызлыклар шушы тренажердан кертелә. Аларның үтәлеше контрольдә тотыла. Инструктор-пилот нинди дә булса хаталарны күрсә, юнәлешне, тизлекне, биеклекне әйтә. Ми-38 укыту теоретик өлешне дә үз эченә ала. Завод базасында, уку үзәгендә белем бирәләр. Шулай итеп, хәзер заказчы вертолет кына сатып алмый, ә анда очырга өйрәтелгән пилотларны да үзенә ала. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Элеккеге традицияләр яңара. Казан хореографлары Кабан күле яр буенда Ярмәк вагы халык биюе буенча осталык дәресен үткәрде. Ул Самара өлкәсендә яшәүче татарларның дәртле, кызыклы биюе, гадилеге белән дә халык күңеленә якын. Самара өлкәсендә барлыкка килгән бию бүгенге көндә популярлаша һәм яңа тамашачысын таба. Импровизацияләнгән сәхнәдә 4 биюче, ә әйләнә-тирәдә 300 дән артык кеше. Ярмәк вагы биюе дәртле, гади, шуның белән тамашачыга да ошый. Хәрәкәттә бәрәкәт проектының беренче ачылышы быелгы 2021 елда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында багышланган шушы матур эш безнең дәвам итә һәм күрәсез үзегез нинди популяр булды, була алды ул. Һәм инде менә шушы популярлыкны былтыр без сизеп алдык та шушы проектны мәктәпләргә керткән идек, Казан мәктәпләренә. Ул чыннан да ул да эшләде үз эшен. Һәм инде мин әле уйлап торам, бәлки ай саен төрле биюләр өйрәткәнче бары тик татар биюләренә генә багышлап менә шундый җыеннар да үткәрергәдер. Ярмәк вагы биюе Самара өлкәсенең Ермаково авылында барлыкка килгән. Ул бик үзенчәлекле сынау уен нәтиҗәсендә килеп чыккан. 18 яшьләре тулган яшь егетләр үкчәләре белән аяк асларыннан уза торган камчыга басарга тиеш булган. Элек ярмәк вагын егетләр генә биесә, тора-бара яшь кызлар да бии башлаган. Бию вак хәрәкәтле, ритмлы, дәртле булуы белән дә аерылып тора. Атмосфера шәп, аяклар гөрли, проект вообще уникальный. Монда бөтен Казан җыелган дип әйтергә кирәк. Яшьләре дә бар, олылары да бар, барсы да бииләр, нәрсәдер эшлиләр. Шул хәтле шәп проект. Алдагы көннәрдә дә аның дәвамы булыр дип өметләнеп калабыз. Отлично, супер, мне нравится. Замечательно, я очень рада, что пришла сюда, танцую. Нет ничего вкуснее татарской кухни, нет ничего красивее татарской песни. А сегодня я поняла, что нет ничего красивее татарского танца. Хәрәкәттә бәрәкәттә дигән проект бара. Бу проект кысаларында Казанда татар телендә спорт һәм төрле иҗат төрләре буенча дәресләр үткәрелә. Бу бию бик дәртле, бию аерылып тора безнең без күнеккән биюләрдән. Һәм без инде уйлыйбыз, шушы чаралар белән татар теленә, татар мәдәниятенә һәм татар мәдәниятенең бик төрле булуына кешеләрне инандырырга һәм кызыксыну уятырга. Шәһәр халкы өчен дәресне Татарстанның иң күренекле биючеләре үткәрде. Ярмәк вагы бию ул Самара татарлары биюе һәм аның тарихы бар. Зур матур легенда бу бию турында, бу хәрәкәтләр турында. Һәм Ярмәк вагы бию ул традицион татар биюнең төрле, төрле, икенчесе бу, икенчесе татар биюе. Менә бүген без аны күрсәтәбез. Катнашучылар төп хәрәкәтне өйрәнә алды. Шуннан соң дәрес батл форматында дәвам итте. Искәндәр Гыймалтдинов, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары. Милли аш-су да теләсә кайсы халыкның тарих көзгесе. Төрек халкының иртәнге ашын хәтерләткән беренче истәлекләр Солтан Баязид икенче идарәсе вакытына карый. Шул чакта ук бал, каймак, сыр, йомырка иртән ашалган. Бу хакта Төркиянең Казандагы баш консулы Исмет Эрикан сөйләде. Халыкара иртәнге ашлар көне уңаеннан консуллык төрек халкының иртәнге ашларын тәкъдим итте. Анда Россия Тышкы эшләр министрлыгы вәкиле Радик Вахитов һәм төрле халыкларның Татарстандагы баш консуллары катнашты. Тулырак репортажны шушы көннәрдә тәкъдим итәрбез. Шәриф Камалга багышлап чаралар ел дәвамында үткәрелеп тора. Күптән түгел Татар китабы йортында Шәриф Камалның туганнары белән очрашу оештырылды. Аңа Казан, Саба якларында яшәүче нәсел вәкилләре килде. Бу хакта тулырак очрашуда катнашкан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан сөйләр. Кадерле кунакларыбыз! Кичәдә язучы нәселеннән Шакировлар, Байгилдиевлар гаиләләре һәм башка туганнары катнашты. Очрашуда җәмәгатьчелеккә Шәриф Камал белән бәйле Татарстан Милли музеенда сакланган сирәк фотографияләр дә тәкъдим ителде. РСФСР Совнаркомы бу музейны оештыру турында карар кабул итә. Казанда татар язучысына беренче музей 1950 нче елда ачыла. Шәриф Камалның гаиләсе әдипнең барлык кулъязма һәм матди мирасын, документларны музейга тапшырган. Без инде Шәриф Камалның нәселе белән музей арасында ныклы элемтәләрне саклау яклы, бу инде музейның традициясе. Бер яктан туганнары тарафыннан да актив күрсәтелә, без дә менә актив күрсәтәбез. Һәм инде менә шул булган ниятләрнең, булган инде эшләрнең бер нәтиҗәсе буларак, яки ниятләрне инде игълан итү формасы буларак шушы очрашуны оештырдык. Күпләр өчен, кайбер нәсел вәкилләре өчен бу инде беренче очрашу чыннан да. Музей хезмәткәрләре белдерүенчә, Шәриф Камал исән чагында ук, 1940 нчы елда ул вакыттагы Язучылар берлеге рәисе Муса Җәлил Шәриф Камал исемендәге стипендия булдыру буенча эш алып барган. Шәриф Камалның 30 еллык иҗат юбилее да зур дәрәҗәдә Мәскәү һәм Казанда үткәрелгән. Бик матур аурасы бар, ул үзенә сыендыра, гомер буе шулай сыендырып яшәсен иде һәм сезгә Аллаһ Тәгалә озын гомерләр бирсен. Егерменче гасыр башында яңа әдәбиятебезгә нигез салучыларның берсе булган язучының әдәби мирасын өйрәнүдә музей хезмәткәрләренең дә, туганнарының да өлеше зур. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Эпистоляр жанр үзенең мөһимлеген бер чорда да югалтмый. Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдиновның халык шагыйре Рауль Фәйзуллинга милләтнең киләчәге турында уйланып язган хатлары халык хозурына чыкты. Бәһаләп бетергесез ике шәхеснең хезмәте хакында китап сәхифәсендә карагыз. Исәнмесез! Интернет заманында хатлар язышу сирәк күренеш. Әлеге бушлыкны баетып, халык шагыйре Рауль Фәйзуллин Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдиновка багышланган Әхсән хатлары китабын эпистоляр жанрда бастырып чыгарды. Татмедианың конференцияләр залында үзенчәлекле басманы тәкъдим итү чарасы узды. Әдәби кичәгә республика матбугаты вәкилләре, Әхсән Фәтхетдиновның чордашлары, сәнгать белгечләре, рәссамнар, язучылар, якташлар җыелды. Бу китапны чыгарып, мин Әхсән абый алдында бурычымны үтәдем дип уйлыйм. Минем байтак вакытымны алды ул һәм мин бу мин байтак китаплар чыгардым, ләкин бу минем көч түгеп һәм дә яратып, ләззәт китергән, шатлык китергән. Мин аны байтак көннәр буе мендәр астына ятып актарып карыйм, актарып карыйм. Инде туеп та беткән шикелле булам, ләкин барыбер туйдырмый. Китапта Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фәтхетдиновның Равил Фәйзуллинга язган хатлары тупланган. Рәссамның 25 ел дәвамында күңелен бушатып, кәгазьгә төшергән монологлары. Барысы кырыктан артык хат. Язмаларда үткән гасырның рухи яшәеше, әдәбият-сәнгать дөньясы, шәхесләр турында бәян ителә. Хатлардан хатларга күчә барган саен рәссамның оста каләм иясе, философ, публицист икәнлегенә инана барасың. Ул миңа гомер буе хатлар язып килде. Ул хатлар язу дигән сүз теге гадәти мәгънәдә түгел, ул күңелен түгү. Вафатына да инде ун ел чамасы вакыт узды. Ләкин ул шушы үз, үз гомерендә бик күп татар халкы өчен аның сәнгатен күтәрү буенча бик зур хезмәт калдырган кеше. Китапны чыгаруда катнашкан Зиннур Мансуров фикеренчә, басманың үзенчәлеге ике зур талантның очрашуы. Безнең халык ул һәрбер туган китапка сөенә торган халык. Әхсән хатлары уникаль китап. Әле кулъязма хәлендә үк мин бу хезмәт белән инде күптәннән таныш. Бу китапта татар халкының ике зур таланты Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшин 1000 данә белән басылган китапның зур өлеше республика китапханәләренә таратыласын әйтте. Әлеге китап мәктәп укучылары өчен дә зур ярдәмлек. Бүгенге кичә, әлбәттә, ул бик матур. Халык шагыйре, Татарстанның халык шагыйре Әхсән Фәтхетдиновның иҗатына багышланган, аның хатлары буенча эшләнгән шушы китап, ул безнең мәктәпләребездә, безнең балаларыбызның өстәл китабына әверелергә тиеш. Бөтендөнья татар конгрессы киңәшчесе Ринат Закиров Әхсән Фәтхетдиновның эшләре күп илдә югары бәя алганын искәртте. Әмма кеше өчен туган ягы, якташларыңның сине зурлавы, бәяләве иң кадерлесе. Бүгенге очрашу үзенә бер башка төрле формат, үзенә бер ниндидер җылы лыкта без сезнең белән очраштык. Моның инде сәбәпчесе, әлбәттә, безнең якташыбыз, хөрмәтле якташыбыз, Татарстанның халык шагыйре Равил Фәйзуллин. Мин якташлар җәмгыяте рәисе буларак бик куанып, шатланып утырам. Монда бик күп хезмәт салынган, монда күпме йокысыз төннәр булгандыр, күпме бу бик нечкә һәм бик зур хезмәт. Презентациягә килгән тамашачылар хозурына Татмедиа фойесында Әхсән Фәтхетдиновның сәнгать әсәрләреннән торган күргәзмә тәкъдим ителде. Рәссам остаханәсендә шүрәлеләр, урман һәм абзар ияләрен ясаган, алар белән сөйләшкән, җырлап та куя торган булган. Аның күңеле шулкадәр бай була, кемгәдер түгеләсе килгән, күрәсең. Татарстан Рәссамнар берлеге рәисе Мөдәррис Миңһаҗев Түбән Камада Әхсән Фәтхетдинов белән бергә 30 ел иҗат итә. Мин кайсы вакытны борчыла идем, Әхсән абый, нигә менә шул хәтле кайгыга батырасың безнең халкны, нигә алар чырайлары аларның шундый моңсу соң? Дип сораган сорауга ул әйтә иде, Әле, энем, син белеп бетермисең халкымның тирән йөрәк яраларын, аның менә шушы әлифбалары үзгәрүен, безнең элеккеге муллаларыбызның, шагыйрьләребезнең төрмәләрдә менә бу 37 нче елларда әрәм булуларын, ул барысын йөрәге әрнеп сөйлидер иде. Остаханәсе аның менә теге пөхтә дип әйтә алмыйм, гел менә эш, эш дәверендә э, йомычкалар белән тулган, агачтан кисә бит инде. Башлаган эскизлар белән, этюдлар белән гел тулы. Бер кайчан да аның бүлмәсендә теге себереп куйган чисталык юк, менә гел эшкә чумган, эшкә баткан кеше. Әлеге кичә Балык Бистәсе һәм Чирмешән якташлыгы вәкилләрен берләштергән матур очрашуга әйләнде. Үзенең һөнәренең табынучысы һәм үзенең дәвамчысы. Бүген менә иң зур рәхмәтемне Равил абыйга әйтәсем килә, Файзуллинга. Әгәр дә без бүген шушындый рәссамнарны турында язып чыкмасак, алар турында ниндидер истәлекләр калдырмасак, без югалабыз. Рәссам һәм шагыйрь арасындагы иҗади дуслык очраштырган кичә яңа буын өчен матур үрнәк. Рухи байлык дәрәҗәсендәге эпистоляр жанрга караган әлеге басма укучылар күңелендә үз урынын алыр дип бүгенгә саубуллашам. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз!